Исәнбез, кадерле укучылар. Әйдәгез, алдағы дәрескә нигезләнеп, химик формула кагыйдәсен искә төшереп алабыз. Нәрсә соң ул химик формула? Химик формула мәддәнең составын химик билгеләр һәм индекслар ярдәмендә шартлы рәвештә язу. Слайдка күчереп алыйк. Слайдта сезгә биргән H-хлор, хлорводород, NH2O, су, NH3, аммиак молекуласы, CH4, метан. Укучылар, ничек уйлыйсыз? Ни өчен бер химик элемент үзенә водородны бер төрле санда китереп кушкан, ә икенче химик элементлар икенче төрле санда китереп кушканнар? Бу сорауга җавап бирер өчен бүгенге дәрестә без сезнең белән валентлык төшенчәсе белән танышачакбыз. Димәк, безнең бүгенге дәресебезнең максаты валентлык төшенчәсе белән танышу, валентлык буенча формула чыгару һәм бирелгән формулада валентлыкны билгеләү булачак. Валентлык төшенчәсен беренче тапкыр химиягә 1852 елда Эдуард Франклин кертә. Химик элемент атомының башка элементларның билгеле бер сандагы атомнарын куша яки алмаштыра алу үзлеге валентлык дип атала. Водородның валентлыгы бергә тигез дип кабул ителгән. Башка элементларның валентлыгын исә элемент атомының үзенә ничә водород китереп куша алуын күрсәткән сан белән билгеләргә мөмкин. Әйдәгез үзебезнең формулаларга игътибар белән карыйбыз. H-хлор. Водородның индексына 1 тора, димәк хлорның валентлыгы 1. Икенче формула H2O формуласында кислородның валентлыгы 2-гә тигез. NH3 формуласында азотның валентлыгы 3-гә тигез. CH4 молекуласында углеродның валентлыгы 4-гә тигез. Валентлыкның санча зурлыгын рим цифрлары белән күрсәтү кабул ителгән. Химик элементның валентлыгы аның Дмитрий Иванович Менделеев период системасында урнашуына бәйле. Беренче кагыйдә белән танышып үтик сезнең белән. Химик элементның иң югары валентлыгы теркем номерына тигез була. Чыгарылма булып металлардан алтын һәм бакыр тора. Бакырның валентлыгы 1 һәм 2, алтынның валентлыгы 3 була. Икенче, кушылмаларда химик элементларның валентлыгы төрлечә булырга мөмкин. Үзгәрүчән валентлык төшенчәсен Дмитрий Иванович Менделеев керткән. Кайбер химик элементларның валентлыгы төрлечә була дидек, мәсәлән, күкертнекен карап үтик. Күкертнең валентлыгы 2, 4, 6 булырга мөмкин. H2S формуласында ул 2 валентлы, SO2 һәм SO3 формулаларында 4 һәм 6 валентлы була. Сез экранда кайбер химик элементларның валентлыклары күрсәтелгән таблицаны күрәсез. Ни металларның иң түбән валентлыгын табар өчен 8дән теркем номерын алалар. Ни металлар водород һәм металлар белән кушылганда иң түбән валентлы булалар. Әйдәгез формулаларны карап алыйк. Мәсәлән, сезгә калий H+ формуласы бирелгән. Калий Менделеев период системасында беренче теркемдә урнашкан, шуңа күрә аның валентлыгы 1 була. Фосфор не металл, ул артта урнашкан. Ул 5нче группада урнашкан. Димәк, 8дән 5-не алабыз, 3 кала. Шуңа күрә фосфорның валентлыгы 3 килеп чыга. Алдагы формуланы карыйк. Натрий 2S. Натрий беренче теркемдә урнашкан, шуңа күрә аның валентлыгы 1 була. Күкерт артта урнашкан, не металл. Ул Дмитрий Иванович Менделеев период системасында 6нчы теркемдә урнашкан. 8дән 6-ны алабыз, 2 кала. Шуңа күрә бу кушылмада күкертнең валентлыгы 2 була. 4нче, кислород белән кушылмада химик элементның валентлыгы теркем номерына тигез була. Без монда иң югары валентлыгын карыйбыз. Мәсәлән, натрий 2O. Натрий беренче теркемдә урнашкан 1 валентлы. Магний O. Магний икенче теркемдә урнашкан 2 валентлы. Алюминий 2O3. Алюминий 3 валентлы. Кремний 4 валентлы. Фосфор 5 валентлы. Күкерт 6 валентлы. Хлор 7 валентлы. Димәк, ул аларның теркемдә урнашуына бәйле. Кушылмада химик элементның язу өзеклеге. Ике элементтан торган кушылмаларны бинар кушылмалар дип атыйлар. Беренче, бинар кушылмаларда металлар алга языла, не металлар артка языла. Химик элементларның периодик системасында бурдан остатка хәтле диагональ үткәрсәк, шул диагональның аскы ягында сул якта металлар урнашкан, эске якта, уң якта не металлар урнашкан. Барлыгы безнең 22 не металл гына. Әйдәгез формулаларны карап алыйк. Магний хлор 2. Магний металл алга урнашкан, хлор не металл артка урнашкан. Калий йод. Калий металлы алга урнашкан, йод не металл артка урнашкан. Икенче, әгәр кушылма 2 не металлдан тора икән, башта, димәк, сулдарак һәм астарак урнашкан не металл языла. Артка икенче не металл языла. Икенче не металлның иң түбән валентлыгын алалар. Мәсәлән, CS2 формуласын карап үтик. С углерод атомы 4нче теркемдә урнашкан, күкерт 6нчы теркемдә урнашкан. Шуңа күрә углерод атомын алга язабыз, күкерт атомын артка язабыз. Углерод 4нче теркемдә урнашкачтан аның валентлыгы 4 була. Күкерт артта урнашкачтан аның иң түбән валентлыгын табабыз. Иң түбән валентлыгын табар өчен 8дән 6-ны алабыз, 2 кала. Шуңа күрә бу кушылмада күкерт 2 валентлы була. CF6
Күкерт 6-нчы төркемдә урнашкан, демәк аның валентлыгы 6 була. Фтор 7-нче төркемдә урнашкан, 8-дән алабыз 7-не 1 кала. Һәм шуңа күрә формула килеп чыга S фтор 6. P хлор 5. Фосфор 5-нче төркемдә урнашкан, 5-ле валентлыгын иң югарысын алабыз. Хлор 7-нче төркемдә урнашкан, 8-дән 7-не алабыз һәм 1 кала. Шуңа күрә бу кушылмада хлор 1 валентлы була. P хлор 5 формуласы килеп чыга. 3-нче формулаларда кислород атомы һәр вакытта артта языла. Мәсәлән, барий O, NO2. Чыгарылма булып, бар тик нигезләр генә тора. Мәсәлән, натрий OH формуласын карасак, кислород иң актыктан түгел, уртада язылган. Укучылар, бинар кушылмада элементның валентлыгын билгеләү тәртибе белән танышып үтик. Беренче, мәддәнең химик формуласын язалар һәм билгеле элементның валентлыгын күрсәтәләр. Безгә биргән формула купрум O, H2S, SO3, феррум 2OH. Купрум O формуласын карасак, безгә кислород билгеле. Кислородның валентлыгы 2 була. Икенче формулада H2S формуласында водородның валентлыгы билгеле. Водородның валентлыгы 1 була. Өченче һәм 4нче формулалар кислородның валентлыклары билгеле. Ул 2-гә тигез. Икенче, билгеле элементның валентлыкларының гомуми санын табып язалар. Купрум O формуласына карасак, кислородның валентлыгы 2, индексында 1 тора. 2 белән 1-гә уртак кабатлы 2 була. H2S формуласын карасак, водородның индексында 2 тора, валентлыгы 1. 2 белән 1-гә уртак кабатлы 2 була. SO3 формуласын карасак, кислородның индексында 3 тора, валентлыгы 2. 2 белән 3-гә уртак кабатлы 6 була. Һәм шулай феррум 2OH формуласында. Өченче, икенче элементның валентлыгын исәпләп чыгаралар һәм химик билгесе өстенә язалар. Моның өчен валентлыкларның гомуми санын бу элементның индексына бүләләр. Купрум O. Урта кабатлы безнең 2 иде, купрумның индексында 1 тора. 2-не 1-гә беләм, димәк купрумның валентлыгы 2 килеп чыга. H2S формуласында күкернең индексында 1 тора, валентлыгы 2. Димәк 2-не беләм 2-гә, күкернең индексында 1 килеп чыга. Без 1 коэффициентын язмыйбыз. SOH формуласында күкернең индексында 1 тора, урта кабатлы 6 иде. 6-ны 1-гә беләм һәм күкернең валентлыгы 6 килеп чыга. Феррум 2OH молекуласында тимернең индексында 2 тора, 6-ны беләбез 2-гә һәм тимернең валентлыгы 3 килеп чыга. Укучылар, мәддәләрнең исемнәрен языйк. 2 элементтан торса һәм шуларның берсе кислород булса, бу мәддәләрне оксидлар дип йөртәләр. Әгәр элемент үзгәрүчән валентлык булса, димәк бу элементның валентлыгын JH-не язып күрсәтәләр. Купрум O, бакыр 2 оксиды. H2S, сероводород, SO3, күкерт 6 оксиды, феррум 2OH, тимер 3 оксиды. 3 элементтан торган формулада валентлыгны билгеләү белән танышып үтик. Безгә H2SO4 формуласы бирелгән. Водородның валентлыгы 1-гә тигез, индекста тора 2. Күкертнең валентлыгы билгесез X дип алабыз, чөнки күкерт 2, 4, 6 валентлы була. Кислородның валентлыгы безгә билгеле 2, индексына 4 тора. Тигезләмә төзибез. Валентлык һәм индекс санын тапкырлыйбыз һәм химик элементлар арасына плюс куябыз. Барлык сумма 0-га тигез булырга тиеш. 1 тапкыр 2 плюс X тапкырланган 1 плюс 2 тапкыр 4 һәм тигез була 0-га. Тигезләмәне тишәбез һәм күкернең валентлыгы 6 килеп чыкканлыгын табабыз. Димәк, H2SO4 формуласында күкерт 6 валентлы. Укучылар, валентлык буенча формула төзү белән танышып үтик. Аның өчен без нәрсә эшләргә тиеш, кагыйдәләр белән танышабыз. Беренче, кушылма составына керүче элементларның химик билгеләрен язалар. Мәсәлән, кальций хлор, алюминий O, натрий O. Икенче, химик элементларның билгеләре өстенә валентлыкларын куялар. Кальций 2 валентлы, чөнки периодик системада икенче төркемдә урнашкан. Хлор 1 валентлы. Каян беләбез хлорның 1 валентлы икәнлеген? Чөнки хлор не металл. Менделеев периодик системасында 7нче төркемдә урнашкан. 8-дән алабыз 7-не, кала 1. Алда әйтеп үтелгәнчә, не металлар арта торса, иң түбән валентлыкларын алабыз. Алюминий O. Алюминий 3нче төркемдә урнашкан 3 валентлы. Кислородның даими валентлыгы аның 2-гә тигез. Натрий периодик системада 1нче төркемдә урнашкан 1 валентлы, кислород 2 валентлы. Өченче, һәр 2 элементның валентлыкларын чагылдырган саннарның иң кичкенә уртак кабатлысын билгелиләр. Кальций хлор формуласында 2 һәм 1-нең иң түбән уртак кабатлысы 2 була. Алюминий O формуласында 3 белән 2-нең уртак кабатлысы 6 була. Натрий O формуласында 1 белән 2-нең уртак кабатлысы 2 була. 4нче, иң кичкенә уртак кабатлыны тиешле элементның валентлыгына бөлеп, индексын табалар. Берле индексы язылмый. Беренче формуланы карыйбыз.
Урта кабатлы 2 безнең 2-не 2 белән кальцийның индексына 1 килеп чыга, 2-не 1 белән хлорның индекста 2 килеп чыга. Димәк, безнең формула кальций хлор 2. Шулай ук алюминий 2O3, натрий 2O формулалар килеп чыкты. Укучылар, без матдәләрнең исемнәрен язарга тиеш булабыз. Исемнәре белән танышып үтик. Кальций хлор 2, кальций хлориды. Алюминий 2O3, алюминий оксиды. Натрий 2O, натрий оксиды. Укучылар, без сезнең белән дәрестә валентлык төшенчәсе белән танышып үттек. Берилгән формулада валентлыкны билгеләдек һәм валентлык буенча формулалар чыгардык.